Октаныш районында иң яхшы зоотехникларны, ветеринария табибларын, машина белән сыер сау операторларын, лаборантларны һәм ясалма орлыкландыру технологларын ачыкладылар. Быелгы конкурс 44-нче тапкыр Алга хуҗалыгында Шуракай авылы җәйләвендә оештырылды. Пандемия сәбәпле быелгы конкурс көзгә күчерелгән иде. Сыер сау аппаратларын тизлеккә сүтеп җыйган саумчыларның кулларына күз иярми, шул кадәр ыстарып беткәннәр. Теоретик белемнәрен дә күрсәттеләр. Аппаратны сыер сауга әзерләү, дөрес сау, сөтнең чисталыгы һәм майлылыгы баллар белән бәяләнде. Иң көчле техника микән, аны күрәсе килә. Иң көчле бит врач кем микән, аны күрәсе килә. Аннан соң бит врачлар арасында күрәсе килә. Ассимиляторлар индалар күрсәтергә тиеш. Алга хуҗалыгы саумчысы Валентина Андерьянова абсолют җиңүче булып танылды. Сыер сауда стажы 1 ел гына булуга карамастан, өлкән апаларын да уздырды. Бәйгедә катнашучыларына барлаганнан соң, авыл хуҗалыгына яшьләр килми дияргә тел әйләнми. Яшь саумчыларны ачыклау максатыннан 35 яшькә кадәргеләр аерым хөрмәтләнде. Беренче урында Шишмә агрофирмасыннан Альбина Дәүләтова. Икенче катнашам шушы ярышта. Ярышлар бик кызуларды. Бүген ярышта бик авыр булды. Районда мал табибләренә кытлык. Үз эшенең барып эшкәрлекләрен белеп башкаручы белгечләр җитешми. Таң хуҗалыгында баш табибне Башкортстаннан эзләп тапканнар. Илдар Тахиров зоотехниклар арасында җиңүче булды. Хәзерге чорда элеккеге эшләргә караганда үзгәрешләр күп инде. Хәзер технология заманы да керә инде. Лидер даруларның исемнәре дә үзгәрә, файдалары да икенчерәк дигәндәй. Шул яшьләр белән бергә торып калмаенчарак эшләргә тырышабыз инде. Районның баш ветеринария табибы Фиргат Абдрахманов зоотехник табиблар алдына куйган төп бурыч лейкозы сыерларны бетерү. Районда безнең бер вопрос булып тора инде ул лейкоз сире маллар арасында. Шул малларны айырып, баштан бузаулардан үстереп, яңа малларны кертергә кирәк. Бәйге җиңүчеләрен район башлыгы Энгель Фәттахов котлады. Теләкчеләргә хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Чәккәдә бергә мотор итеп белән эшләргә ятсын. Алдагында җылы җәй айларында тагы да зуррак масштабта бу ярышларны синең белән үткәрергә ятсын. Фарис Фахаматов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде.